10 декабрь Шоян ТВ үзенең 2 яшьлеген уздырса, 12 декабрь шулай ук бик зур чара булачак. Ул милли премия. Шул уңайдан бездә кунакта иҗади гаилә. Алар үзләре генә түгел, хәтта аларның балалары да җырлый. Бездә кунакта Гүзәл Идрисова һәм Татарстан атказанган артисты Илназ Бах. Саумысыз, хуш килдегез. Килдек, исәнмесез, Ничек хәлләрегез? Бүген көндәге иң актуаль сорау. Исәнлек, саулык, шөкерме? Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Әйтмә син авыр сүз. Шулай була күрсен. Белән мәшгульсез хәзер миңа әйттеләр. Яңа һөнәрләрдә үзләштерә башлагансыз. Үзләштерәсең дип идә торгач үзләштерәсең инде. Дөресен әйткәндә, данный момент теге русчалатып әйтсәң дә ни инде? Семья, балаларны иртә белән таратабыз. Кич белән җыям. Субханалла. Кайсын садикта, кайсын мәктәпкә, кайсын эшкә. Эшкә дигәннән Гүзәл менә сез вокал өйрәтә башлагансыз балаларга ничегрәк бу эш сезгә? Декретка хәтле бу эш белән шөгыльләнгән инде бик ошаган балалардан бит ничектер яхшы энергетика аласың. Шуның хәтле матур гына эшкә кергән, декретка хәтле шул декреттан чыга алмады яннары. Яннар 7 ел декретта утырдым, шуннан соң шушы эшемә сагынып килдем. Бик эше 149. Өйдә дә балалар, монда да балалар ордырмыймы? Юк, алар икенче төрле. Анда кызлар бар. Алар кызлар башкача бит. Шунда хоть кызларны назлап кайтам инде. 149-нчы лицейда өстәмә вокал укытам. Булай бик эше татарча җырлар өйрәнәбез, русча да өйрәнәбез, конкурсларга әзерләнәбез. Кызлар дигәннән әле кызылда булырга ясын, киленнәрдән дә уңарга ясын сезгә. Безнең инде аяк төбендә бүген иртә килеп җитүче 8-нче милли музыкаль премия тантанасы бар. Бу тантана тамашачысы була. Ничек уйлыйсыз? Бу артистка сәхнәдә чыгышын сыйфат ягыннан бозмасмы икән? Тамашачы булмагач. Син әйткәндә беренче чиратта инде Аллаһка шөкер быелда әлеге милли премияга ләгү насип булды һәм әлеге премияга үзебезнең катнашу, үзебезнең җырыбыз белән ничек тамашачы булмый дип әйтеп булмый, тамашачылар бит онлайн рәвештә караячаклар, все-таки телевизор артларында алар инде безнең өчен бәлкем җан атып тавыш биреп утырдылар. Әмма ләкин бер авыр моменты бар инде, действительно күзгә күз, аларның алкышларын ишетмичә, алар бәлкем кемдер безнең белән кушылып җырлаучылар да була бит инде. Ну, контакт булмагач ничектер җайсызрак булыр инде. Шуңа күрә ансы менә шул бер авырлыгы бар. Илназ, син үзең әйтмешли контакт хәзер әзәйде бит инде. Концертларда куймыйсыз, анары концертларда әз булгалый. Менә тамашачылар белән очрашу мизгелләре хәзер тагында күңеллерәк тормы? Ул менә без инде хәзер әйткәндә теге сольный концертларга бик авыррак, чөнки халыкның беренчедән инде куркуы бар. Бәлкем аннары килмәгән әйтегән тамашачылар янына ничектер ул бит инде үзең барасың, чыгымнар таләп итә бит инде ул. Әйтегәндә синең концертың шуның хәтле тулы зал булмаса, аның музыкантларына, аның юлына, аның башкасына, аның аренда хаклары бит берсе дә кимеми, тамашачы булмагач инде аның үзеннән чыгарга тиеш буласың. Әле зал тутырып килергә дә ярамый. Әле ансы да ярамый. Һәм инде теге контакт действительно без инде күмәк концертларда катнашабыз. Чыгыш ясыйбыз, менә әле күптән түгел шул филармониядә концертлар булды. Халык сусаган икәне күренеп тора. Без дә аларга карап менә теге җырлап бетердең, башны идең, менә китәсе килми. Бер генә мин китәсе килми шулар янына, беләсеңме? Алар кайсы кышкыра, кайсы кулчаба теге, алар менә затлап кулчабып торалар, шулай әйтерме? Теге һаман тагын чыгыш ясарга кирәк, әмма дә ләкин синең артта башка артистларның да чыгышлары бар, шуңа күрә теге бик сусаганнары безнең дә сагынганыбыз сизелә. Милли премияда да күрәчәкбез без моны. Нинди җыр белән чыгыш ясаячаксыз? Без инде шушы кыш темасына язылган бик матур җырларның берсе, Ренат абый Муслимов сүзләренә Фирзер легендар безнең Фирзер абый Муртазинның Карлар ява дигән җырын Алла биша башкарачакбыз. Хәзердә шул җырның бер өзеген тыңлап китсәк, күңелле булыр иде. Биш сүз. Әйдә апайым. Аппак карлар җиргә тарала, шик тумасын безнең арада. Безгә барсы җитәдер кебек, күзләр генә тимәсен берүк. Карлар ява, әйдә яусыннар, кышның ямен күреп калсыннар. Аппак карның һәрбер бөртеге безгә бәхет тели шикелле.
Аппақ қарның һәр бір теге, Сезге бәхет тілей шикелле. Қышны яратасыз ма? Субханалла, Фәрит. Қышны яратасыз ма? Ярата. Бик яратам мин. Особенно мынчадан соң. Бик яратам. Йомшақ қар яуған қарға мен шунда шығып аунаулары. Шунда яқты, бүтін дүния чиста, рәхәт. Вот утында қай вақытта утында қаузара керек ме? Шушы қарның яқтылығы белән дә бүтін дүния күренеп тора. Субханалла. Яңа елга кадәр айдан ким вакыт калып бара? Ниндирәк планнар быел? Менә планнар дип инде планнарны хәзер нәрсә икәнен дә әйтеп тә булмый, чөнки планлаштыруның алдан Иң яхшы план быел өйдә үткәрү миңа калса, өйдә каршылау. Яңа елны без булай да гел өйдә каршылыйбыз. Безнең гомумән алганда гаилә бәйрәменә әйләнеп бара инде хәзер балалар туган сайын ешрак иде. Бер кая барып булмый. Чөнки без үзебез бер сабантуй каядыр барып киләбез икән. Менә әниләр янына да яңа елдан соң кайтабыз. Мәсәлән, анда да абыйлар да килә, без дә кайтып чыгабыз. Безгә уже күршеләр дә, дуслар да беркем дә кирәкми, үзе бер сабантуй менә. Аннары безнең инде яңа елдан соң әнинең туган көне без һәр вакыт нашой җыйнаулашып, теге бер традициягә әйләнеп, инде шаугыр кайтып төшәбез. Шаугыр иттереп бер сабантуй шәйләп ашап эчеп алабыз. Аннары әни без китәбез дә таралып, әни тагын калай итеп. Субханалла. Менә шулай шаулап гөрләп яшәргә, күрешеп торырга язсын. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Исәнлектә тагын очрашуларга кадәр. Амин. Барысыга